Biz aның куласында үстек дисек тә була, ул директор школы күп еллар булып эшләде. Председатель советы булып эшләде. Әйе, дистә еллар буе мәктәптә эшләү дәверендә Гыймран агага байтак малай кызларны укытырга, тәрбияләргә һәм иң мөһиме аларны олы тормыш юлына чыгарырга туры килгәндер. Беренче хезмәт чыныгуын шушы мәктәптә башлап җибәргән Гөлнәфис Сәхабетдинова да ул елларны сагынып искә ала. Ул җитәкләгән мәктәптә шул кадәр тәҗрибәле педагоглар иде, шул кадәр бөтенесе дә танытлы иде. Менә хәтта үзе Гыймран абый кебек бөтенесе җырлый да, бии дә, сүз осталары да, күңел күтәренкелеге белән эшли торган коллектив иде. Шуннан да Гыймран ага күп кырлы талант иясе. Ул укытучы да, үзешчән сәнгать остасы да, рәссам да, баянчы да. Саны китсәң һөнәрләре байтак. Үзе әйтмешли, иң тынычландыра торганы рәсем ясау. Ясаган вакытта бөтен кайгылар онытыла, проблемалар онытыла, ниндидер проблемалар булса, только аның içine кирип китәсен, инде менә табигать içine кирип китәсен, анда сиңа нәрсә дә кирәк. Һәр нәрсәдән матурлык һәм гүзәллек күрә белүче Гыймран абый моннан берничә ел элек тагын бер бик катлаулы һәм четерекле эшкә керешкән. Ул халкыбызның борынгы сәнгать әсәрләренең берсе, шамаилләр ясый башлаган. Аның катлаулыгы шунда, менә зеркальное изображение бирүгә авыррак язуга. Аны ясарга кирәк башта зеркальное изображение кагазьдә, аннан соң инде монда пиалага төшерәсең. Аннары буяп ташырга кирәк. Да, буяулар белән буяп чыгасың инде. Аннан инде аның артына ялтыравык элек заманда чәй кагазыннан ясый идек. Рәссамның әйтүенчә, шамайлар ясаганда хәрефләрнең дөрестлеген саклау, сызыкларның турылыгы һәм дистәдән артык төсләрнең бер-берсенә туры килүе дә бик мөһим. Әгәр менә монда фон ак булса инде, монысын мин ясыймын, буйымын шул майлы буяулар белән карат кирәк инде. Үзлегеннән рәсемнәр һәм шамайлар ясарга өйрәнгән Гыймран аганың эшләрен бүген Ульян селкәсендә генә түгел, якын тирәдәге төбәкләрдә дә күрергә була. Аларны кайлардан гына соратып алмыйлар. Аның зеок белән бизәлгән өе дә зур бер күргәзмәләр залын хәтерләтә. Биредә шамайләргә языла Коръәни Кәримнән сүрәләр. Иман кәлимәләрен язабыз, дугалар язабыз, хадисләр, Пәйгамбәребезнең хадисләрен язабыз. Ул кичкенәдән рәсем ясарга ярата. Сугыштан соңгы авыр еллар булса да, карандаш табып, һәр төрле табигать күренешләрен, хайваннарны кәгазьгә төшерә. Кичкенә сеңелләрне дә иретә. Сеңелләре дигәннән алар бүген дә әле бер авылда яшиләр, абыйларын әтиләре урына калган изге зат итеп күрәләр. Әтиебез кебек ул безнең иң якын кешебез. Да, мин 8-не бетердем. Клубка йөрергә күлмәгем юк иде, туфлием юк иде. Абый да бит инде клубка йөри иде. Аннан соң ул мәләкәскә барып, миңа бер туфли алып кайтты, бер күлмәк алып кайтты. Миңа шул кадәр шатлык булды инде. Шуның белән мин клубка йөрдем. Безнең нинди генә проблемабыз булса да, без анарга йөгереп киләбез. Нинди генә эшебез чыкса да, без анарга йөгереп киләбез. Ләйли Җиһан апа белән Изилә апа моннан 52 ел элек Гыймран абыйның тормыш иптәше Хмайра апаны да бер туган апалары сыман кабул итәләр. Аларның балаларын үзләренең кебек яраталар. Туганнар бүген дә җай чыккан сайын оралышып яшиләр. 40 ел мин Ханянам белән тордым. Ханянам белән дә бер сүздә килешмичә, бер шашмыйча тордык. Ханянам бик яхшы иде. Дин юлында иде. Урны җәннәттә булсын. Үзенең васиятен безгә биреп калдырды. Хәзер Гыймран да, мин дә дин юлында 5 вакыт намазын укыйбыз. Мохшы күле авыл халкымнан берничә ел элек Гыймран абыйны мәчеткә имам итеп сайлап куялар. Ул беренче эш итеп мәчет эшчәнлеге җайга сала, гарәп графикасында укырга, язарга һәм ислам дини нигезләрен өйрәнү буенча авылдашлары өчен курслар ачып җибәрә. Укытабыз, инде намазга өйрәтәбез, һәм дә шулай ук Коръән и гарәп харифләрен һәм дә гарәпчә укырга өйрәнәләр. Йөриләр кыз хатыннар, бүгенгесе көндә 10 кыз хатын йөри, инде 6-нчы ел укыту бара. Әлбәттә, авыл мәчетләрендә Гыймран агасыман дөньяви һәм дини тормышны бәйләп, аларны гади тел белән халыкка җиткерә алучы имамнар күбрәк булса, мәчетләргә йөрүчеләр саны да күпкә артыр иде. Мәләкәс районыннан Рамис Сафин, Татарлар.